Татарстан дигәндә, минем күз алдыма иң беренче булып туып үскән авылым килеп баса. Татарстан ул минем өчен кечкенә чагымнан ук авыл урамнарында яланаяк йөгереп, дусларым белән татар җырларын кили-кили, дусларым белән яшел чирәмдә уйнап үскән чакларым. Минем балачак белән бүгенге көнне чагыштырганда илебез күпкә үзгәрде, матурайды. Бүгенге көндә Казан каласында яшәп, күп юлларны үтеп, күп матур илләргә соклансам да, барыбер күңелем белән мин һәрвакыт туган авылымда, күңелемне һаман туган ягыма тарта. Авыл башында зур юлга озатып калган ак яулыклы әнием, чын дусларым, тал-тирәкләрем, алар мине һаман да көтәләр кебек. Яшәсен җырлы-моңлы авылым! Авылымның, туган җиремнең тырыш халкы! Мин сезне яратам! Мин яратам сине, Татарстан!